Чылавод авылында авыл көне гөрләп узды. Бәйрәм тантанасы алдыннан кунаклар район башлыгы җитәкчелегендә авыл футбол турнирында җиңүчеләрне котлады. Танылган кунаклар Кукмара районы җитәкчелегенең яшьләр спортын үстерүгә керткән хезмәтен югары бәяләделәр. Бөек Ватан сугышында һәлак булучылар истәлегенә куелган һәйкәлгә венок һәм чәчәкләр салдылар. Килгән кунакларны ипи, тоз һәм чәкчәк белән каршы алдылар. Кырда батырлар ярышты. Җиңүчеләргә кыйммәтле бүләкләр тапшырдылар. Әлеге бәйрәмнең тагын бер күрке бик зур хезмәтне үз иченә алган якташыбызның Фәрит Валиевның «Чылавод туган җиребез» дигән китабын халыкка тәкъдим итү булды. Бу китапта авыл тарихы, шул төбәктән чыккан күренекле шәхесләр турында, авылда яшәүче гаиләләр турында бай материал тупланган. Авылның иштәлеген, авылның тарихын саклап калу йөзеннән авыл халкының мөрәҗәгате белән без инде менә безнең хөрмәтле Фәрит әфәнде белән biz yazучыбыз районыбызның китап чыгарырга булдык районыбызга. Без инде ул китапны менә бүген сезнең каршыгызда тәкъдим итәбез. Барлык кешеләрне бергә җыя торган, мәдәни традицияләрне чагылдыра торган, авыл хуҗалыгы алдынгыларын хөрмәтли торган бәйрәмнәрнең берсе. Халык фольклор ансамбльләренең матур чыгышлары, театральләштерелгән тамаша авыл халкының мәдәниятен, хезмәтен һәм көн күрешен, тарихын тасвирлады. Халык уеннарында, күңелле ярышларда теләге булган һәркем катнаша алды. Бәйрәм беренче тапкыр үткәрелә. Инде район тарихында яшь буыннар үзебезнең гореф-гадәтләрне онытмасыннар. Biz unutmasak şolay matur beyramlarda köngüllü kişilerle gene aşırışıp şolay beyram itib geçerge nasip olsun edip etesiz. Mine bugün gürlep bara beyram. Bunun üzerçəliği nerse? Bu avul halkı için bigrek de aybetinde. Avulun kileşegi, avulun üsüşü, avul halkının küterinki köngülde buluğu. Hem alarının şundi küterinki köngülde bulgaç, alarının işlerde aldın. Her vakit aldığında bulaşaq verən bulsa. Бәйрәм крашын катнашларыбызның бермәнчек карындашлар җыр һәм бию ансамбльләре шушы авылда туып үскән Татарстанның ат казанган артисты Вадим Захаров, Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова һәм башкаларның чыгышы матур салют белән тамамлады. Бик матур авыл бәйрәме бара. Чылаводта без беренче тапкыр мәтрүшкәләр белән каршы алдылар. Рәхмәт яусыз безләренә. Без яңа җырларны бик күп алып килдек, репертуарыбыз бай. Әле инде яңа җыр җырласак да безгә кушылып җырлап торалар безнең тамашачылар. Bütün җырларыбызны карап, тыңлап, ишетеп белеп торалар. Шуңа күрә сөендерә бигрәк тә. Мен өзем күрше авылдан булам. Монда инде шундый зур грандиозны үткәрәбез дип әйттеләр дә инде. Яшьләр белән күңел ачарга килдек. Бермәнчекне карарга килдек. Аннан соң Марина Карпова белән Бәйрәм кичәсе төнгә кадәр дәвам итте. Авыл халкы да, килгән һәм кайткан кунаклар да рәхәтләнеп ял иттеләр. Адилә Шакирова, Руслан Мөбарак, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.